Бындай конкурс төбәгебездә 2014 елдан алып узгарыла. Быел 6-һы. Ул бөтә Рәсәй кимәлендә оештырыла. Географиялы киңәйгәне. Гүзәл заттар 10 номинация буенча билдәләнде. Гөлшат Зияйдин кызы күп баллы әсәр буларак та 27 ел гомерен балалар тәрбияләүгә багышлаган педагог буларак та көчен һынап караган һәм финалга сыккан. Был конкурста катнашу өчен 10-нчы гыйнварга тиклем презентация әзерләп ебәрергә кирәк иде. Презентацияны әзерләнем һәм үземнең бәхетемне һынап карарга булдым. Шулай итеп, 500 презентация ебәрелгән, 500 кеше катнашты, шуларның 150-һе финалга үтте. Шуларның арасында мин дә булдым. Бу конкурста катнашуым шулай кызык булды инде, үзем өчен күп асыш эшләнем, яңа кешеләр белән таныштым, үзем хымак педагогтар белән аралаштым һәм бөтә әсәйләргә, бөтә хатын-кызларга бу конкурста катнашырга тәкъдим итәм. Чөнки ысын, абруйлы, матур конкурс. Катын-кыз милләт әсәһе. Был һүзләрдә күп буатлык акыл сагыла. Ир бала үстерһәң, ир-ат тәрбияләйһең, кыз бала үстерһәң, милләт тәрбияләйһең тидер халыкта. Һәр кеше өчен үз әсәһе милләт әсәһе булып тора. Ямгыять һәм тауган илебез өчен эшләй алган барлык яхшы һәм изге эшләр өчен катын-кызларга мәртәбәле рәсарла рәхмәт әйтелде безгә Гөлшат Зияйдин кызы. Ул ярышта көчен һынап каралман гурлана ала һәм гүзәл заттардан ошондай проекттан ситтә калмаска өндәй. Фәрваз Рафиков, Руслан Кумышков, Любовь Карпова, яңалыктар.